Vay devlet keyittim. İşte bir tedirinde şunda Sulman'da. Eytirsin, ak tirmesinde açtığı bitken. Ey konağı, şol bir kütüşü kutlayarını ak tirmege şakırtıp ellekim itmeyin diye uylagan uybit. Ayısı. Gelinler. Hayaletimizin ağız itibalı gali. Коронавирус куйган шикләнүләр бетү белән район мәдәният сарае янында актив эшчәнлеген алып барган Шагыл халык театры да яңа әсәргә тотынды. Бу юлы артистларыбыз Башкорт тарихы елына багышлап сайланган Мөхәммәтша Бурангуловның Гөлчәчәк исемле драмасын сәхнәләштерә. Әлеге әсәр халкыбызның милли гореф-гадәтләрен чагылдыруы белән бик әһәмиятле. Өстәвенә ул фольклор күренешләре, җыр-биюләр белән дә баетылачак. Аллага шөкер, бу куркыныч афәтләрдән соң безнең инде район мәдәният сараенда актив эшчәнлегебез башланып китте. Репетицияларыбыз шаулап гөрләп бара, Аллага шөкер. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, сезне апрель аенда табадан төшкән яңа гына куелган премьерабызда көтеп калабыз. Илеш җирендә театр иҗатына ерак 1939 елда эшли башлаган драм түгәрәк нигез сала. 1975 елда коллективка халык театры исеме бирелә. Режиссер Альбина Закирова эшләгән дәврдә театр Шагыл исеме астында йөри башлый. Бүгенге көндә бу эшне режиссер Эльвира Миңнеголова һәм аның йолдызлы төркеме күп санлы иҗатташлары дәвам итә. Миңа 2011 елда кулыма диплом алып кайткачтан бу эшне режиссер буласың, дәвам итәсең дип тапшырдылар. Ә инде менә бу елны 10 ел була бу эшне алып барганга. Бик матур спектакльләр куйдык 10 ел эчендә. Бик күп фестивальләрдә, жюрилардан югары бәяләр алып, беренче дәрәҗә лауреат исемнәрен алып кайттык. Театрга килгәндә бик яратып йөриләр. Яшьләребез күп, Аллага шөкер. Безнең район мәдәният сарае артистлары, һәм инде өлкән буын артистларыбыз, аларга барлык артистларыма да бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Театрыбызны яратсыннар, театрыбызга яратып йөрсеннәр, чөнки ул театр кешегә матурлык өләшә. Чынлап та, көндәлек тормышыбызга театр мөлаем нур өсти. Ул үзенчәлекле иҗади ачышлар һәм эзләнүләр мәйданы булып тора. Тамашачылар күңелендә гадәти булмаган хисләр, тойгылар тудыра. Һәр барчагызны да халыкара театр көне белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Сезгә сәламәтлек, иҗади уңышлар, иминлек телибез. Ә инде тамашачыларга без матур спектакльләр куеп, сезне сөендерербез дип, һәм инде спектакльләребездә көтеп калабыз. Бик тә шәп булачак бәйрәмнәр белән. Алдагы көннәрдә Илеш җире чын мәгънәсендә театр мөгъҗизәсенә күмеләчәк. 31 март көнне сәхнә легендасы Фидан Гафаров катнашлыгында «Мин һинең кайнаң булам» спектакле белән Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт драма театры бездә гастрольдә булачак. Арытаба инде 7 апрельдә ерак Сибай якларыннан Арслан Мөбәрәков исемендәге Башкорт дәүләт драма театры киләчәк. Алар илешлеләргә Леопольдның туган көне балалар спектаклен һәм Шайморатов генерал драмасын тәкъдим итәчәк. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.